Күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр шул исәптән өлешчә мобилизациялау кысаларында чакырылган райондашларыбызның балалары өчен бәйрәм чын мәгънәсендә мөгъҗизага әйләнде. Бүген инде халык бәйрәмне көтеп алганны сизелеп тора. Бүген кая барсаң да кеше, кая барсаң да кутлаулар, кая барсаң да шат тавышлар, кая барсаң да халыкта бәйрәм настроениесе бар, бәйрәм рухы бар. Менә шу бәйрәм рухы ел буе саклансын, шушы бәйрәм рухын төшерә торган сәбәпләр булмасын. Яңа ел тамашасында һәр балага бәйрәм бүләкләре дә бирелде. Яңа ел мөгъҗизасы дип аталган театраль күренеш бер генә сабыйны да битараф калдырмагандыр. Урман җәнлекләре залга төшеп балаларны биетте дә, уйнатты да. Яңа ел алдыннан һәрбер бала мөгъҗиза көтә, бәхет, шатлык. Яңа ел һәрберебезгә бәхет, шатлык алып килсен. Бүген безнең районыбызда да бик зур чара. Һәрбер районыбыздагы балалар хөрмәтләнә. Балаларыбыз күчтәнәч пакетлары белән матур итеп бәйрәм чарасы карап, бүген ял итәчәкләр. Балаларга бик матур бәйрәм үткәрәләр, ярдәмгә йөреп кирдек. Бездә дә бик матур мөгъҗизалар көтәрендә әкиятләр карарга килдек, балаларны килдек икесендә. Приехали из Михайловки. Очень приятно, что такое мероприятие для детей организовали подарки. Не ожидали, очень приятно, спасибо большое всем. Яңа ел алдыннан күңел һәр вакыт мөгъҗиза көтә. Бу бәйрәм исә балаларга җир йөзендә шатлык хисләренең ак кар бураннар белән бергә уралып килүен күрсәтте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.